Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Хамдан катиран таййибан мубаракан фих. Кама юхиббу раббуна ва ярда. Ва вассаламу абада аля хитамил анбияи Ахмада вал али ва сахби ва кулли табии ва кулли самии. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иншаллаһ, инде әзрәк кенә дә Рамазанына кердек. Һәм инде вәгазем шул Рамазан аена хас булган Рамазан аеның соңгы 10 көннәренә һәм шул соңгы 10 көннәрнең бер кешесенә дип багышлап сөйләргә дип ният кылдым. Инде Аллаһ Субхана Тәгаләнең үз колларына биргән нигъмәтләрдән берсе ул алар өчен үз гыйбадәт, үз коллары өчен махсус бер вакытлар барлыкка китерү. Шул вакытларда Аллаһ Субхана Тәгалә безнең гөнаһларыбызны сөртә. Һәм шул вакытта безнең әҗер-савапларыбыз күбәя. Һәм шул вакытта без зур дәрәҗәләргә ирешәбез. Һәм шул вакытларның бересе ул Рамазан ае. Һәм шул Рамазаннарның ягъни Рамазан аен Аллаһ Субхана Тәгалә адәм балаларына гыйбадәт кылсыннар өчен, Аллаһ Субхана Тәгалә аларның гөнаһларын ярлыкасын өчен һәм аларның әҗерләрен күбәйтер өчен барлыкка китергән. Һәм инде Ибн Раҗаб әйткәнчә, Ибн Хаҗар әйткәнчә, Аллаһ Субхану Тәгалә ягъни барлыкка китергән Рамазан аеның шул, ягъни бөтен айларның иң хәерлесе Рамазан ае. Һәм шул Рамазан аеның иң хәерлесе көннәре ул соңгы 10 көннәре. Һәм шул көннәрнең соң шул соңгы 10 көннәрнең ди тап булган саннары иң хәерлесе ди. Һәм инде Аллаһ Субхану Тәгалә без белгәнчә шул Рамазан аенда соңгы ун көннәрендә Ләйләтул Кадр кичәсе барлыкка китерде. Шул кичәдә Аллаһ Субхану Тәгалә инде аның бөеклеген күрсәтеп, әлеге кичәдә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Коръән индерә башлады. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Инна анзалнаху фи ләйләтин мубарака". Без ди аны, ягъни Коръән Кәримне Кадер кичәсендә, бәрәкәтле булган Кадер кичәсендә ди индердек. Һәм бу күрсәтә Кадер кичәсенең бөек, ягъни зур дәрәҗәле икәнлегенә күрсәтә. Һәм шулай инде Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте, башка сүрәдә инде сез беләсез, Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр ва ма адрака ма ләйләтул кадр, ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, без ди аны ди Коръән Кәримне Кадер кичәсендә индердек һәм аны Кадер кичәсенең Бөеклеген кем сиңа белгертә, ягъни Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әлеге кичәнең бөеклеген күрсәтер өчен сорау бирә һәм әйтә, ди, Ләйләтул кадр хайрун мин әлфи шәһр. Кадер кичәсе, ди, 1000 айдан да, ди, хәерлерәк. Һәм инде бу әлеге нигъмәт Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең өммәтенә бирелгән. Һәм инде карасак, 1000 ай ул тиң була 83 Елга. Ягъни бер кешенең гомере кебек. Әй бит. Кемнәрдер 83 кә дә әле яшәп яши дә алмый. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә безгә шундый нигъмәтне бирде. Әгәр дә шул Кадр кичәсендә гыйбадәттә үткәрсәң, Аллаһ Субхану Тәгаләгә шөкер кылуда үткәрсәң, Аллаһ Субхану Тәгалә сиңа аның әҗер-савабын шул хәтле язып куяр. Һәм инде шулай китерелә Айша анабыздан Әхмәд ибн Хәмбәл риваять китерде, Айша радиаллаһу анһа әйтте, соңгы ун көннәр килгәч, ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең изарын кыса иде. Һәм ди нәрсә төннең төненә яшәеш бирә иде һәм әһелен уята иде. Әйтел, бу әйтелгән сүзләрнең мәгънәсе, ягъни соңгы ун көннәр килгәч, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең иҗтиһадын, үзенең гыйбадәт кылуын тагын да арттыра иде. Соңыннан соң нәрсә, үзенең төнен аңа яшәеш бирә иде нәрсә белән? Гыйбадәт белән. Ягъни намазлар укып, Коръәннәр укып, шуның белән төнен яшәеш бирә иде һәм үзенең әһелен ди уята иде, ягъни гыйбадәтләр кылыр өчен. Шуңа күрә дә инде адәм балаларына Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә ияреп, әлеге гамәлләрне кылу тиешле. Һәм инде ни өчен алимнәр әйттеләр, Кадр кичәсенә килсәк, мәсәлән, Кадр кичәсенең күп кешеләр сорыйлар, аның вакыты кайчан дип. Һәм инде билгеле булганча, аның төгәл вакыты безгә мәгълүм түгел. Аны Аллаһ Субхана Тәгалә генә белә. Һәм инде алимнәр әйттеләр, аның нинди файдасы бар ди, кешеләр аның, аның төгәл вакытын белмәвенә нинди файда бар ди. Һәм әйттеләр, ни өчен ди? Чөнки адәм баласы шул соңгы ун көннәрен тулысынча бөтенесенә гыйбадәттә үткәрсен өчен. Әгәр дә адәм балалары белерләр иде, мәсәлән, әйтик, 27-се булсын ди, Кадер кичәсе. Һәм инде, әлбәттә, без шул 27-се көнне генә гыйбадәт кылыр идек, намазлар укыр идек, әйе бит. Вәләкин Аллаһ Субхану Тәгаләнең хикмәтеннән шул аның төгәл вакытын безгә әйтмәү. Шуңа күрә дә инде без ун көннең бөтенесендә гыйбадәткә үткәрергә тиешбез. Һәм инде аның вакыты турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Ягъни Кадр кичәсен Рамазан аенда, Рамазан аеның соңгы 10 көннәрендә һәм соңгы 10 көннәренең так саннарында эзләгез. Һәм инде ул так саннар дигәндә 21-е, 23-е, 25-е, 27-е һәм 29-ы. Менә бүген иншалла безнең 28-е, иншалла иртәгә 29-ы булыр. Һәм инде шуңа күрә дә форсатны юкка чыгармыйк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхану безгә шундый ни'мәт бирде. Һәм инде дөреслектә уңышка ирешкән шул кеше, кем әлеге кичәне гыйбадәттә үткәрде. Ягъни ул күп зур дәрәҗәләргә иреште. Һәм хәсрәттә булды шул кеше, кем әлеге кичне гафиллектә, дөнья эшләре белән шөгыльләнүдә үткәрде. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисендә әйтте, Дөреслектә сезгә ди бу ай килде, ягъни Рамазан ае килде. Һәм кем ди аның хәерлелегеннән, әлеге айның ди хәерлелегеннән мәхрүм булса, дөреслектә ул бөтен хәерлектән дә мәхрүм булган дип әйтте. Шуңа күрә дә инде әлеге хәерлек белән кулланып калыйк. Һәм инде Кадр кичәсендә нинди эшләр кылырга, нинди догалар укырга кылырга турындагы сүз инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде беләбез, күбрәк гыйбадәтләр кыла иде. Һәм Аиша анабыз радияллаһу анха әйтте, Я Аллаһның илчесе, әгәр ди мин Кадр кичәсенә туры килсәм ди, ягъни Кадр кичәсенә керсәм ди, миңа нәрсә эшләргә ди, яисә миңа нәрсә дип әйтергә? Һәм Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Әйт ди, Аллаһумма иннәкә афуун тухиббул афу фа'фу анни. Я Аллаһ, ди, дөреслектә син гафу итүче һәм ди гафу итүне яратасың, шуңа күрә дә мине ди гафу ит. Һәм шуңа күрә дә инде мөселманнар күбрәк шул доганы кылырга тиешләр соңгы ун көннәрендә, чөнки аның кадер кичәсен төгәл белмибез. Ягъни ул дога инде кыска гына, Аллаһумма иннәкә афуун тухиббул афва фа'фу анни дип дога кылырга тиешбез. Һәм инде Кадер кичәсендә инде без әйткәнчә, шул Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримне иңдерде. Һәм инде икенче хасаисләреннән, фазыйләтләреннән Аллаһ Субхана Тәгалә бу кичәдә елдагы булачак хәлләребезне, әмерләребезне, тәкъдирне иңдерә. Әйбит, адәм балаларына. Һәм инде гомумән калса, безнең тәкъдиребез ул җирләр һәм күкләр халык кылганчыга тикле 50 мең ел элегрәк язылган. Вәләкин һәр ай, һәр ел булачак тәкъдирне Аллаһ Субхану Тәгалә шул Кадер кичәсендә индерә, ягъни шул фәрештәләр белән. Һәм инде әлеге кичәдә аның бәрәкәте булу сәбәпле Аллаһ Субхану Тәгалә әлеге кичәләрдә фәрештәләрне җир йөзенә индерә. Һәм инде Аллаһ Субхану Тәгалә әйткәнчә, Сәлам һия хәтта матла'ил фәҗр, һәм ул Кадер кичәсе ди, таң килүгә тикле ди, тыныч, сәламәт булачак. Шуңа күрә инде Аллаһ Субхану Тәгалә безгә һәрберебезгә дә кылган гыйбадәтләребезне кабулына кылса иде һәм инде Кадер кичәсенең хәерле савапларына ирешергә насыйп итсә иде һәм мәхрүм булган кешеләрдән сакласа иде. Ва кулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һуа ғафурур рахим. Субханакаллаһумма ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу.